Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәт төзекләндерелә, шәһәребездә яңа объектлар булдырыла. Яшел фитнес проекты яңа сезонын ачып җибәрде. Мәдәни тирәлек проекты старт алды. Әлмәттә Алтын алма турында әкиятләр паблик арт программасының табигатьтә шәһәр табигатьтә лабораториясы кысаларында чираттагы проекты төгәлләнергә тора. Ул Ална стадионы артындагы чишмә. Шарлавыклы буалар ансамблен куәтли торган бу урын биредә ял итәргә яратучы һәркемнең күңеленә хуш килергә тиеш ди авторлар. Алар белән Рәдифә Нигманова танышып кайтты. Бигәштә урнашкан әлеге чишмәне аксакаллар күптән белә булар. Аның суын эчеп әллә ничә буын тормышка аяк баскан һәм гомер юлын дәвам иткән. Заманында Татнефть компаниясе ярдәме белән әлеге чишмә шулай уңышлы иттереп шарлаулы буалар ансамбленә яраклаштырылып яңартылды. Быелдан ул яңа төсмер белән яңа форматта һәм формада эшли башлаячак. Бер яктан вак таш түшәлгән яр, икенче яктан калабызны кала иткән чупай ташыннан ясалган сын. Биредәге чишмә табигыйлекне ассызлый. Бу паблик арт программасы кысаларында проектның тәмамлану өлеше. Аңа авторларны кылап әзерләнгән. Чишмәне җиренә җиткереп чистартканнар, кыш дәвамында чишмәнең салкында үзен ничек тота алуына кадәр җентекләп өйрәнгәннәр. Общаемся с местными жителями постоянно, которые подходят тоже достаточно часто. И мы общаемся с экспертами, спрашиваем, что было раньше, как вообще относятся к родникам, и что вообще родник даже значит для местной культуры. И на основе этих данных мы разработали концепцию, которой придерживаемся. Яңартылган объект ромашка чәчкәсен символлаштыра. Ул калабызның үсешен тәэмин иткән иң зур ятмаларның берсе булган ромашканың ачылышының шаһиты булган табигый ландшафт турында искә төшерү. Строение ромашки, да, вот это слоистые лепестки, которые вот как-то так радиально распределяются, я какой-то внес вот этот вот мотив, поэтому если при ближайшем рассмотрении, он все время меняется, потому что это природный предмет, находится сам объект на природе, все время меняется освещение, и даже вот Мария сделала специально такую компьютерную модель перемещения Солнца как с разных сторон. То есть, приходя на родник в разное время, вы будете все время видеть разные немного распределения теней. Шәһәрдә табигатьтә шәһәр лабораториясе 2020 елда архитектор Алена Гарангина һәм бакча парк сәнгате инженеры Игорь Софиуллин җитәкчелегендә старт ала. Анда шәһәр һәм ландшафт дизайнында профильле, белемле һәм тәҗрибәсе булган Әлмәт, Казан һәм Чаллы халкы катнаша. Лаборатория нәтиҗәсендә 6 концепция туа. Арасыннан иң әйбәте сайлап алынып, менә инде тәмамлану стадиясенә килеп җитте. Чишмә бөтен гаилә өчен ял итү урынына әверелергә тиеш. Аны нәни әлмәтлеләр төзекләндерү барышыннан сыный да башлаган инде. Рәдифә Нигманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Татнефтьнең 5 еллык алтын алмалар турында әкият паблик арт программасы кысаларында тагын бер яңа скульптура урнаштырылды. Анысы Алсу микрорайонын бизи. Великан сынының авторы Петербург рәссамы Андрей Люблинский. Ул Төзүчеләр проспекты 63 адресы буенча урнаштырылган. Аның биеклеге 3 метр ярым. Ул борынгы легендаларга нигезләнеп эшләнгән декораторлар. Объект финал кысаларында ясалган 3 скульптураларның берсе, моннан тыш калабызда тагын гадәти булмаган радиолярия объекты куелган иде. Аның авторы Сергей Соболев. Наш проект уже 5-й год делает искусство в общественном пространстве, искусство на улицах в городе Альметьевск. Мы работаем по инициативе компании Татнефть. За это время мы уже сделали больше 40 арт-объектов в городе. Это и настенные росписи, и инсталляции, и скульптуры, и даже индустриальный сквер, который, наверное, уже многие из жителей успели посмотреть. Сәнгать объекты үзе һәм якыннары турында кайгыртыну ассызыклый. Ул иминлек һәм куркынычсызлык темасына багышланган. Началось все с того, что меня пригласили здесь для Альметьевска сделать что-нибудь интересное. И я сюда приехал, и мне дали огромную книгу, в которой было написано все, что связано с легендами, с какими-то сказками местными. Скульптура выполнена из металла и покрашена специальными красками. А стилистика, на самом деле, я достаточно разнообразный автор. В данном случае стилистика немного от Малевича и от замечательной группы «Мемфис». Әлмәттә барлыкка киләчәк тагын бер арт-объект, шулай ук якындагы арада Петербург рәссамы Максим Свищевның Алмагач кинетик скульптурасы булачак. Рәдифә Нигманова, Диана Юдина, Айдар Кабиров, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Бірдемлікте күш юққағына халқыбыз илтікірсе күл була деп әйтмәген. Мұны үз мисалларында Камы елға ауылы халқым нәйінді тулы бір ғасыр избатлап келем. Озған елларда бірде біргелеп ауыл бәйрәмі уздырдылар. Оны Радифа Нығманова көріп қайтты. Камыйылга авылына гражданнар сугышынан соң нигез салына. Бирегә Бишмунчы авылынан Ишмурза Ишмуратов һәм аның уллары Мустафа, Лутфулла, Мөхәммәд Рәхим, Габделгәрәй, Сәлим Гәрәй, Сарим, шулай ук Габдрахман һәм Шәйдулла Абдуллиннар, Хөснелхуҗа Хуҗин, Фәхреддин Гыйләҗев, Валимҗан Лотфуллин, Илалдин Тахавуддинов, Муртаза Мустафиннар гаиләләре күченеп килә. 1924 елда авылда кыргыз ширкәте оештырыла. Соңрак аның базасында Киров исемендәге колхоз булдырыла. Тырыш халык беренче булып тракторлы, тегермәнле, хәтта электр энергияле дә була. Биредә ат абзары, 40 сыер, дуңгыз фермалары, умарталык үсеш ала. Җиләк-җимеш бакчасы белән дә дан тота авылдашлар. Камыйылгада кайчандыр башлангыч мәктәп, клуб була, ә фельдшерлык акушерлык пункты исә бүген дә эшләп килә. Камыйылга авылында нәрсә генә эшләргә алынсалар да, бөтен эшне күмәкләшеп башкаралар. Әнә шушындый матур традиция биредә күптәннән инде яшәп килә. Мисал өчен, әлеге Сарим бабай чишмәсендә күптән түгел генә авылдашлар бергәләшеп җыелып, тирә-ягын тазартып, бүген дә бергәләшеп карап тәрбияләп торалар. Бергәләп эшлиләр, бергәләп яшиләр, күмәкләшеп бәйрәм итәләр. Авылның 100 еллык уңаеннан биредә яшәүчеләр җылы очрашу оештырдылар. Самантыйның гүзәл мизгелләре халык моңнарын яңгыратып җигелү атларга ярып мәйдан әйләнү. Әлеге күренеш бер гасырлык тарихлы авыл уңганнарында дан җырлауда, ата-баба гореф-гадәтләрен дәвам итүдә, замандашлар аша киләчәк буынга сәлам җиткерүдә. Бу хакта үз чыгышларында Камыйылганың күренекле кешеләре билгеләп үтте. Авыл өчен тырышып йөрүче фидакарларга Бишмунчы авылы җирлеге башлыгы Ришат Фазиев та рәхмәт сүзләрен җиткерде һәм авылдашларының бүләкләрен тапшырды. Бәйрәм кызганның кыза барып җирле үзешчән артистларның чыгышлары белән үрелеп барды. Шул ук вакытта мәйданда милли уеннар, спорт ярышлары башланды. Арбаларда узыш, җәйге чаңгыларда көч сынашу кебек яңа уеннар өстеннән мәйданда барысы да яратып караган һәм җан аткан капчык сугышы, капчыклар киеп узышу әлбәттә инде келәмдә бил алышта оештырылган иде. Бар халык бергәләп күңел ачты, ял итте. Һәр теләгән Камыйылгалы микрофоннан үз теләкләрен, котлау сүзләрен җиткерә алды. Белгән һөнәрләре белән уртаклашты. Камыйылга авыл халкы иленең төрле почмакларында җитәкче вазифаларын үтәгән, илебезнең үсешенә зур өлеш керткән якташлары белән горурлана. Алар арасында күренекле икътисадчылар, юристлар, нефтьчеләр, укытучылар, табиблар, авыл хуҗалыгы алдынгылары. Ләкин барлык халыкның иң зур горурлыгы авылның замандашлары булган илебезнең күп кенә башка торак пунктлары инде күптән авыл буларак яшәүдән туктаган чорда Камыйылганың бүгенгәчә сакланып калуы. Бүген биредә 45ләп йорт бар, рәсми рәвештә 50дән артык кеше теркәлгән. Радифа Нығманова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган ялларда шәһәр паркында дистәләгән спорт сөючеләре Яшел фитнес проектының яңа сезоны ачылышына җыелды. Яшел фитнес 2015 елдан бирле эшлим. Бу вакыт эчендә ул 20 миллион кешене кылачлавы белән мактана ала. Яшел фитнес спортны һәм сәламәт яшәү рәвешен популярлаштыруга юнәлдерелгән хәрәкәт. Проект һәркемнең спорт күнегүләрендә бушлай катнаша алу мөмкинлеге белән билгеле. Шулай ук ел саен яңа юнәлешләр белән дә сөендерә. В этом году у нас добавились разные командные игры, то есть не только тренировки по фитнес-направлениям, там йога, стретчинг, это было всегда, танцы. В этом году у нас еще стритбол для детей добавился и футбол, в том числе и для детей, и для взрослых. Проектның беренче көне гаилә спартакиадасы белән ачылды. Бу үзенә күрә кызыклы һәм шул ук вакытта спортка да юнәлдерелгән чара гаиләне дә берләштерә. Проектка беренче тапкыр килүчеләр исә үзләре өчен яңа ял формасын ачты. Захотели провести время с семьей, весело, выходные, все вместе, одной командой. Катнашучылар арасында ачык тренировкаларда даими катнашучылар бар. Такие мероприятия очень здорово, мне
поддерживают здоровье, поддерживают себя, заставляют держать в тонусе. Быйылғы сезонда оештыручылар 5 фестиваль уздырырга планлаштыра. Тренировкалар сентябрь ахырына кадәр дәвам итәчәк. Узган җомга кичендә Мәдәни мөхит проектының яңа сезонына старт бирелде. Татнефть компаниясе ярдәме белән гамәлгә куелган һәм уздырылып килүче бу программа калабызның 7 мәйданчыгында узачак. Бу Каракүз, Яшьлек скверы, драма театры артындагы мәйданчык, Мәгариф бульвары, Сәламәтлек паркы, Иске Әлмәт мәдәният йорты һәм Түбән Мактама мәдәният йорты каршында. Сегодняшняя программа подобна музыкальному калейдоскопу. Произведения разных композиторов и эпох мы исполним под небом Альметьевска. Каракүз скверындагы мәдәни мөхит проектына Ренессанс камера оркестры чыгышы старт бирде. Кояш боягында яңгыраган классик әсәрләр колабыз халкын үткәнне уратып бүгенгегә алып кайта алды. Приглашаю зажигать со мною так, как надо. Шәһәр халкын һәм кунакларын музыкаль иҗади һәм күңел ачу программалары бер юлы берничә локациядә сөендерә. Мисал өчен, Сәламәтлек паркында балалар өчен күңел ачу программасы әзерләнде. Ул балаларның гына түгел, ата-аналарның да кәефен күтәрде. Аларның фикеренчә, мондый чаралар балаларга аралашырга һәм бер-бире белән уртак тел табарга ярдәм итә. Әлмәт драма театры артындагы мәйданчыкта исә чын бию кичәсе оештырылган иде. Биредә алдагы елларда да еш кына хәрәкәт яратучылар җыела торган иде. Оештыручылар моны исәпкә алып, быел да әлмәтлеләр һәм калабыз кунакларының теләген үтәргә булган һәм оттырмаган яңа сезонның тәүге кичәсе күңелле узды. Рәдифа Нигъматова, Милена Валиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.